Күренекле татар язучысы Шәриф Камалның сөзі әдәбиятка килүчеләр өчен фатиха булып яңгыраган. Бүгенге көндә яшьләрне иҗатка якынайту максатыннан Татар әдәбияты тарихы музее һәм Шәриф Камал мемориаль фатирында язучының иҗатына һәм шәхсенә багышланган күргәзмә ачылды. Шәриф Камалның 136 еллыгына багышланган Матур туганда күргәзмәсендә Татарстан Республикасы Милли музее фондында сакланган Шәриф Камал коллекциясендәге материаллар урын алган. Мин Шәриф Камалның Татарстан Милли музейындагы архивы фонды белән танышкан идем. Чөнки янында 16 папкадан торган шундый зур бай архивы бар. Аны заманында фондка Шәриф Камалның кызы Зәйнәп апа Байгилдиева тапшырган. Камалның Милли музей архивындагы фондын китап итеп әзерләп бастырып чыгару турында да сүз бара. Матур туганда күргәзмәсендә Шәриф Камалның 1909 елда Шура журналында бастырылган беренче хикәясенең төп нөсхәсе, язучының милли музей залларында төшкән уникаль фотосурәте, документлар, хатлар, юл блокноты, китаплар һәм башка материаллар күрсәтелә. Татар әдәбияты тарихында Шәриф Камал кыска хикәяләр, новеллалар язу остасы буларак билгеле. Әсәрләре тормышчанлыгы һәм миллилеге белән аерылып тора. Әгәр дә инде без Шәриф Камал турында сүз йөртергә уйлыйбыз икән, һич шиксез без аны иң беренче чиратта тормыш юлын белергә тиешбез. Без аны ничек итеп бүгенге көндә укучыларга җиткерергә, бүген ничек итеп яшь язучыларыбызны Шәриф Камалның әсәрләре нигезендә тәрбияләргә, аларны иҗатка алып кертергә, иҗатка җәлеп итәргә. Җыен фонды татар халкының бөек шәхесләр турында инде 30 елдан артык махсус шәхесләребез сериясе чыгарып килә. Бу сериядән инде без 60-тан артык китап бастырып чыгардык. Әмма әгәр дә мөмкин булса, шушы музей китап йорты хезмәткәрләре ярдәме белән, галимнәребез ярдәме белән, әдәбиятчыларыбыз ярдәме белән без киләчәктә шәхесләребез сериясендә Шәриф Камалга багышланган аерым бер басма, аерым бер китап чыгарга ниятлибез. Без Шәриф Камалны тагын да җентекләбрәк өйрәнеп, аны халыкка кире кайтарыр идек. Дөрес, халык Шәриф Камалны онытмаган, әмма ләкин ни генә әйтсәгез дә, бүгенге көндә без Тукайны белгән кебек, Тукайны өйрәнгән кебек, Муса Җәлилне өйрәнгән кебек, әле бик күп шагыйрьләребезне шушындый Шәриф Камал кебек бөек язучыларыбызны белеп бетермибез. Һәм киләчәктә әгәр дә без шушы юлдан барсак, аны яшь буынга да, киләчәк буыннарга да тәкъдим итеп, аның иҗатын да, эшчәнлеген дә мәңгеләштерү турында эшләр алып барсак, бу һич шиксез безнең халкыбыз өчен бик тә кирәкле гамәл булыр. Шәриф Камал татар язучылары арасында беренче булып иң югары бүләккә Ленин орденына ия була. Шулай ук аңа ТАССРның атказанган сәнгать эшлеклесе исеме дә бирелә. Күргәзмә 4 мартка кадәр эшләй. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.